Бүгін жұмға 3 апрель эфирда Собад оқынары телевидениесі. Отна информацион программасы студиясында мен Райля Галявин эшлейм. Хайырлы кеш, бүгін біздің программада. Үйде утыр республиканың барлық граждандарына өз изоляция режимі кіртілді. Собайлар тартмасы республика программасы бүлегіне бойлар собасынан Хужиннар ғойлесі ие болды. Оның исімі ауыл тарихына зор хәрефләр белән языла. Улы Кибәшедән укытучы Остаз Суфия Сафина 95 яшын тутырды. Хәзер барсы турында тулырак. Татарстан Республикасы министрлар кабинетында коронавирус инфекциясын профилактикалау һәм таралуны булдырмау йөзеннән тагында катгыйланган таләпләрне үз эшенә алган яңа карарга кул куелды. Распространение коронавируса. Не выходите на улицу без острой необходимости. Выходя из дома, используйте защитные маски и перчатки. Республиканың барлык гражданнарына үз изоляция режимы кертелде. Яшәү урыныннан 100 метр ераклыктан артмаган якындагы кибеткә барып килү, чыгып шүп түгү рөхсәт ителә. Урамда бары тик махсус белешмәләр белән генә йөрү мөмкин. Шулай ук 65 яшьтән өлкән булган гражданнар өчен махсус үз изоляцияләнү тәртибе кертелде. Аларга яшәгән урыннарыннан чыгып йөрү киңәш ителми. Бары тик аларның сәламәтлегенә һәм гомеренә куркыныч янаган очраклар гына искәрмә була ала. 65 яшьтән өлкән гражданнар өчен бу инфекция айруча куркыныч булуы белән искәртелә. Әлеге катгый, әмма кичектергесез таләпләрне һәркем аңлап, дөрес кабул итәр дигән өметтә калабыз. Чөнки үз изоляцияны бозганнарга административ чара кулланылачак. Авыл һәм шәһәр арасында йөрүче маршрут автобуслары да туктатылды. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Өйдә утыр, үз изоляция режимы уен түгел, шын барлык. Татарстан хөкүмәте карары нигезендә 25 яшькә кадәрге авыл хатын-кызларына беренче балалары туганда 50 мең сум акча түләнә. 29 яшькә кадәрле хатын-кызларга 3нче бала туганда 100 мең сум түләү каралган. Моннан тыш, аз кремле гаиләдә туган сабый өчен кирәк-яраклар тутырылган сабыйлар тартмасы бирү программасы да уңышлы гамәлгә ашырыла. Бойлар собасында яшәүче Хужиннар гаиләсе дә мондый хөкүмәт бүлегенә ия булды. Безнең хәбәр. Алмаз һәм Илүсә Хужиннар гаиләсе бүгенге көндә 3 бала тәрбияли. Улы кызлары Әдиләгә 7, Иркәгә 5 яшь, һәм нәни кызларына 2 ай. Кечкенә Әдилә быел 22 гыйнварда туган. Без 2011 елның 18 ноябрендә гаилә корып җибәрдек. Бүгенге көндә 3 кыз тәрбиялибез. Ике яктан да әти-әниләр бик ярдәм итәләр. Аллага шөкер. Алмазга 29, Илүсәгә 28 яшь. Яшь булуларына да карамастан, ир дә хатын да гаилә ишлелегенә зарланмый. Киресенчә, күңелле һәм тату гомер итәләр. Бүгенге көндә гаилә башлыгының эшчәнлеге һәм кечкенә бала өчен түләнүче пособие хисабына тормыш алып баралар. Һәр бала үз шатлыгы белән туа дигәндәй, 3нче кызлары дөньяга килгәч, хөкүмәт программалары кысаларында социаль ярдәмнәр алуга да ирешәләр. 3нче бала тугач бирелә торган 100 мең, 29 яшькә хәтлек бирелә торган 100 мең сум акчага ия булдык. Аллага шөкер, менә бүгенге көндә балаларыбыз икесе садикка йөри. Аларга шушы өлгөталардан бик күп файдаланабыз. Менә коммуналь хезмәтләр өчен безгә бик күп ярдәмнәр кайта. Аскерны күп балалы гаиләләргә бирелә торган. Аннан дару акчасы, 10 мең сертификат алдык шушы кечкенә кызыбызга. Менә балаларыбыз хәзер Аллага шөкер, ярты бәя генә түлибез садикка. Шулай күп балалы аз киремле гаиләләрдә туган сабыйлар өчен агымдагы елда сабыйлар тартмасы социаль проекты гамәлгә ашырыла башлады. Хужиннарның кечкенә кызлары да бу тартмага ия. Анда балага туганнан алып 6 айга кадәр кирәк булган әйберләр тупланган. Гаилә өчен бу зур бүләк ди Илүсә. Нәниләр тартмасында менә одеял бар, бик әйбәт комбинезон бар. Пеленкалар, җылы пеленкалар, юка пеленкалар, сабыннары, даже итегенә хәтлек бар. Бик әйбәт сөлгеләре, халатлары, 2 упаковка памперс бар. Бу безнең өчен бик зур бүләк. Коконы бар. Менә сөлгеләре, банный наборлары бик әйбәт булды. Безнең өчен без әле алырга өлгермәгән игаларны.
менә комбинезон тагын. Бик әйбәт, менә без аны кулланабыз хәзерге моментта. Менә безгә хәзер 2 ай буе рәхәтләнеп киеп йөрибез. Язында киеп була, кышында киеп була. Шундый бүләкләр биргән өчен хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Рәсми мәгълүматлар буенча сабый тартмасындагы барлык товарлар Россиядә җитештерелгән һәм сыйфат стандартларына җавап бирә. Бер тартма 7,5 сумга исәпләнгән һәм ул бала тудыру йортыннан чыкканда тапшырыла. Яшь гаилә хөкүмәтнең мондый социаль ярдәм мөмкинлекләренә бик шат. Ишле гаиләләргә карата игътибарлы булган өчен бик рәхмәтле. Саба районы буенча 2020 елга чыккач 50 мең сум күләмендә бер тапкыр түләнүче акчаны 25 яшькә кадәр беренче баласын тапкан 10 хатын-кыз 100 мең сумны 29 яшькә кадәр 3нче сабыен алып кайткан 4 әни алган. Сабыйлар тартмасына 14 гаилә ия булган. Социаль ярдәмгә гаризалар яшәү урыны буенча республика матди ярдәм һәм компенсация түләүләре үзәге бүлекләрендә кабул ителә. Республикада яшь гаиләләрне һәм белгечләрне тораклы итүгә юнәлдерелгән күп кенә программалар гамәлдә. Аларны тормышка ашыру буенча Саба районында нәтиҗәле эшли. Райондашларыбыз бу программаларда катнашып, үз түбәле булдылар. Шәмәрдәндә яшәүче Зилия һәм Виктор Леонтьевлар шундый бәхетлеләрнең берсе. Безнең иҗат төркеме аларның яңа фатирларын күреп кайтты. Шәмәрдан кызы Зилия һәм Әлки районы егете Викторга өйләнешкәннән соң Казанда да, Әлкидә дә яшәргә туры килә. Казанда яшәгәндә игезәк кызлары Дарья һәм Александра туа. Моннан 10 еллар элек Шәмәрдәнгә күченеп кайталар. Зилияның әниләре белән дә яшәп алалар. Фатир яллап та торалар. Кичкенә генә фатирда яшәгән вакытларда айруша Дарьяга кыенга туры килә. 2012 елда яшь гаилә фатир алу өчен документлар туплый башлый һәм 2018 елда алар Шәмәрдәндә күп фатирлы йорттан 3 бүлмәле фатир алу бәхетенә ирешәләр. Бу вакытта гаиләдә инде 3нче кыз Валерия да туган була. Мы были участниками программы АПК «Граждан на селе», и нам был построен многоэтажный дом по данной программе через Государственный жилищный фонд. И Госжилфонд нам предоставил 5% займ на оставшуюся сумму. Түләп барабыз каждый ой 10 мең, менә хәзерге вакытта, ой сайын 15 елга возрастающий, и все. Леонтьевларның 3 бүлмәле фатирларында тормыш кайнап тора. Һәркемнең үз бүлмәсе булгач, бигрәк тә уңайлы. Александра гитарада уйнарга өйрәнсә, Дарья теннис уйнау белән мавыгып киткән. Миңа бик үземнең комнатам ошады. Ул чөнки ул бик матур, якты. Мин бик бу үйне көттем. Мин инде шигырьләнәм теннис белән. Миңа бик ошый ул. И новый квартира күчкәч, без бик сөендек. Новый бүлмәгә. И без җайлы комнатада булдык. Яңа фатир иркен булу белән бергә уңайлы итеп тә эшләнгән дип сөенче белән уртаклашты Виктор Леонтьев. Рад то, что получили эту квартиру, очень то, что детям стало уютней. Раньше снимали однокомнатную квартиру, ютились в маленькой комнате, сейчас у них своя комната стала. Что сказать? Мне очень нравятся и соседи все хорошие, вся молодежь, как говорится. Хорошо, спасибо большое, то, что по такой программе прошли, всего лишь под 5% займа. Хорошо то, что сделано вообще, то, что пантусы поставлены, то, что у меня вот ребенок инвалид, то, что она может свободно выходить на улицу, гулять. Детская площадка около дома хорошая, все сделано. Машин не так много, для машин, для стоянки, все аккуратно, все сделано. Все для хорошей жизни сделано. Татарстан Республикасы президенты кашындагы дәүләт торак фонды 25 ел эшләү дәврендә күпләрне фатирлы итте. Шәмәрдәндә яшәүче Леонтьевлар авыл җирендә яшәүчеләр өчен АПК программасы аша фатирлы булып сөенеп яшиләр. Шушы көннәрдә Шәүкәт Биктимиров исемендәге район мәдәният йортында тастар төзелүенең 100 еллыгына багышланган зур чара үткәрелде. Концерт башланганчы килгән халык өчен файда татар халкының борынгы һәм элекке эш көнкүреш кораллары һәм башка экспонатлардан төзелгән бик эчтәлекле күргәзмә эшләде. Аның белән район туган якны өйрәнү музее директоры Венера Сәетова таныштырды. Күргәзмә һәркемнең күңелендә бигрәк тә өлкәннәр хәтерендә балачак яшьлек хатирәләрен яңартты. Биредә төрле чорга караган экспонатлар бар иде. Ә инде бәйрәм чарасы
Татарстан АСР тарихын чагылдырган видеофильмны караудан башланды. Аннары сәхнәгә Мәдәният йорты сәнгать мәктәбе талантлары чыкты. Район башлыгы Рәис Миннеханов та үзенең бәйрәм сәламнәре белән тамашачыларга мөрәҗәгать итте. Тарихыбызны беләбез икән, безнең киләчәгебез бар дигән сүз диде ул чыгышында. Бүген көндә дә хезмәт куючыларга бик зур рәхмәт. Алар бердән булып шушы уңышларга килү. Без яхшы булган саен күпмедер зарланабыз. Бер адым да артка чиккән юк. Аллага шөкер. Безнең көннән-көн нинди хыялларыбыз бар, бөтен тормышка ашып тора. Без бәхетле беренчедән безнең җитәкчеләребез белән һәм инде киләчәктә дә шундый уңышлар була күрсен. Һәм инде шундый юбилейларны матур итеп уздырырга язсын. Бөтенегезгә кыштай сәламәтлек. Булганны игелеген күреп, үзебезнең тарихларны онытмыйча, киләчәкләргә тарихлар булдырып, матур итеп яшәргә язсын. Рәхмәт бөтенегезгә дә. Рәис Миннеханов районыбыз тормышында зур роль уйнаган һәм аның үсешенә өлеш керткән райондашларыбызга истәлекле бүләкләр тапшырды. Саба җәмгыяте тракторчысы Илһам Гыйлметдинов күп еллык хезмәте өчен Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәте белән бүләкләнде. Ә инде ТАСР төзелүгә 100 ел истәлек медале районыбызның мактаулы хезмәт ветераннары Сабадан Вилорик Валиуллин, Нурислам Насыйбуллин, Зөфәр Сиражиев, Лисхоздан Флора Шарифуллинага тапшырылды. Безнең киләсе хәбәребез 95 яшын билгеләүче юбилярыбыз турында. Олы Кибәче авылында гомер итүче Суфия Пасафина барлык якыннарын җыеп туган көнен билгеләп үтте. 40 ел балаларга белем биргән укытучы остазны һәркем хөрмәт итә, олылый. Шуңа бәйрәм шатлыгын бүлешүчеләре дә күп булды. Тулырак Әлфия Мөбарәкова сөйли. Әдәм баласы гомер көзенә кергәндә үзенең үткәнен уйлый, кылган гамәлләрен күзаллый. Бу яктан Олы Кибәче авылында гомер кичерүче Суфия Пасафина бик бәхетле. Ул матур тормыш юлы уза. Арча районының Олы Сәрдә авылында туып үскән кыз балачагы хакында, аның авырлыгы хакында үзе булай дип искә ала. Әнием авылда укытучы булып эшләгән. Менә шулай итеп матурлы яшәп яткан вакытта җыллар үзгәреп китте. Дәватибезне төрмәгә җибәргә дигән сүз чыкты. Авылдан 4 кешене алып китеп, шул 3 көн эчендә юкка чыктылар. Ул 4 кеше Юзакиев, Каптырауф абый, ана Суңгахтар абый, ана Зиннәт абый, Абдулла абый. Алар 3 көн эчендә 5-6 балалары калды. Безнең дәвати халык белән бик дус яшәгән мулла булса да, дәватине халык авылдан җибәрмәде. Шулай итеп, аны җибәрсәгез үзебезгә китәбез дип, урамга мәйдан булып чыктылар икенче әйткән вакытта. Ну бар өебездән чыгардылар. Өебездән чыгарып, ишек алдына йөрәбезне ташыдык. Бөтен нәрсәне ташырга куштылар. Хәзер шунда утырып торган вакытта күршебез Сиражетдин абый кирип алып, икебезне бергә җибәрделәр булла белән. Әйдә минем мунчама дип безне мунчага алып китте. Аларның мунчасында 3 кич кунды галәбез балакай. Ondan soң Сәрбия бей мунчада яшәп булмый. Бергәләп үләрбез, бергә килсәк тә бергәләп үләрбез. Анда мунчада яшәмисез дип Сәрбия биләргә киттек. Менә шулай итеп Сәрбия биләрдә бераз гомер итеп, безне үзенең ялгыз йортына Мәдинәнең үги малае Гарафтин абый алып төшеп китте. Алар да шул йортта гомер иттек. Суфия апа бик яшьле ятим кала. Әти әнисе турында бик яратып сөйли ул. Балачагы әбисе Мәрьям белә уза аның. Әбисе аны укырга өйрәтә, дин сабагы бирә. Урыс телен өйрәнә ул. Мәктәпне бик яхшы билгеләренә генә тамамлый һәм укытучылык эшенә тотына. Яшүсмер елларында да бик актив була кыз. Авылда аның катнашмаган бер генә концерты һәм спектакле дә булмый. Кыз баланың тормышы очкан кышка тиң диләр мәле. Дус кызы белән бер вакыт ул безнең Саба районының Олы Кибәче авылына кунакка кайта. Минем укытучым Тания апа бар, бик әйбәт кенә аның
Meni bik yaratadır. Arım mene şuşa rayona apkilesi kildi. Şuşa rayona kildi. Mene kadar 50 yıldan beri şuşa rayonda işleyim. Men Qorata apa da buldu. Tuğan da buldu. Saniye bik kişilikli, bik tertipli, bik eybet katını. Şulay itip, turmuşu ılı kibeşi bilen beylene de koya. Armeyden koydu, siber jigit. Apası var, Mişun'un apasında tıradır evi. Etisi bilen bir tuğan apasında. Ederek kuruşturgalabilirdi, bu apasına buluşturgalabilirdi. Bunun da sığıp gitar yarati yok. Meğinde vakit yetken, şu ettirip birge bulup koyduk. Zırtımız zirimizi koyuk. Galibe esimde karşık şuşu uğradağı üzerine zırtım verip uykudağa küstü de biz şuşunda tüplenip kalıp uğturt aldık. Ondan sonra tekine saldık, bana da saldık. Babayım büyük işlem buldu. Ben Şuşa oldu 14 yıl parturak bulmuştaydım. 30 yıl mektep yetekçilik ettim. Ondan sonra agitasiya masterşı. O vakte kadar bilesinde bitirirse agit kolektif yetekçisi, o soğut deputatı. Ondan daimi komisyasının presidenti o soğutunda. Mektepler tek şu var, ditsan tek şu minibüste. Ben şunda cevaplaşları verdiler. Halk bik tığladı, bik dost yaşadım. Әлеге mülayim par gümürlerin bir-birsine tuğrılıklı bulup, bik motor yaşaylar. Gailede bir-birsi artlı balalar tuğa, Naile, İldar, Daniye, Rizida, eti yenilerinin zor kuvanışı bulup üseler. Sufiya apa özü gümür boyu mektepte balalarga bilim bire. Uzak yıllar Kibeşi Orta Mektebinde direktor vazifaların başkara ol. Ol işlegen yıllarda cemaat işleri de bir hesap bulabit. Agitator, propagandist, lektor, politokularını uyuşturuşu hem başka büyük köp işler onun jilkesine yüklene. Öz işine birilgen, bilimli hem abruylu direktorunun fotosu büyük uzak yıllar rayon üzerindeki paşot taktasında da tura. Mehmet Gali abi safhoz işinden arınmay, ol berenge ego izvinosun jitekli. Mene şulay iki tıngısız yürek, bir yudruk bulup, gümür boyu motor yaşaylar. Bugün Sufiya apa özünün mertebeli yubileyin 95 yaşligin bilgilep öte. Onu tebriklerge Soba Municipal Rayonu Başkarma Komiteti jetekçisi orunbasarı Murat Kerimov da kildi. Şahsen Reis Nurgalis isiminden özünden şahsen zor yubileyiniz bilen tebrik etebez. Rayonun Sosyal Yaklav İdaresi jetekçisi Marcel Hojin, Ilı Kibeşi Avul Jirligi başlığı Ayrat Safin, Ilı Kibeşi Orta Mektebi jetekçisi Resime Gabdilhayevalarının şın көңілден aytilgan kutlavları da Sufiya apaga yana suluş ürdüsüman. Rifkat abi Şafikov'ның birinci okutuşusu Sufiya apa. Mektepni tamamlap çıqqanına yartı asırdan artık vakit uzsa da Rifkat abi birinci okutuşusun bir qayşanda kutlamışa kalmay. Mine bugün de kuşçeneşin, bulegin, şeşegin tutup ol birinci okutuşusu yanına kildi. İde barda jıyılışkaş, tügerek üstel yanına oturalar. Qaynar kıymak, hoş isli şeyini avuz etkenşi Sufiya apa sözünü duadan başlay. Tel müstakime, sıratallazine, engamte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim. Amin. Allah Teala hayırlı izli ömürler verip, ki giriziklerle birge şatlıklı ömürler yeterge nasip olsun. Dinlerimizge tırıslık versin, bereket versin Allah Teala. Mendelerge ki rizikli ömür verip, tırıslıkta, selametlikte, ilimizge suğuş afatları kurmuşsa, barımızga tırıslıkta yaşarga nasip olsun. Amin. Allahu Ekber. Sufiya apaga 95 yaş. Yaşı ılı buluğa da koramastan ide ol güller üstüre, rızık әзірлей. Күнделік мәтбуғатны kütüp ala. Televizordan dünya halleri bilen tanışa. Әненің көз қарашынан қорқадырық біз, әне тәләпшәнеге. Біз аңлайдырық әненің көз қарашынан нәрсәні дұрыс эшләмәдік деп. Әне бик көп эшләргә өйрәтте. Кызым, миңа үпкәләмәгез. Менә хәзер өйрәткәнем минем эшем булса, үсеп җиткәч, bu sizin özünüzge gerek olur dedi. 95 yaşında negizge neydi tilekleriniz var? Yaşasın idiler, diblen digiz bulup, yarabbim.
Мин рәхмәтле, Аллаһ Тәгалә мен рәхмәтле. Әнигә беренче мәртәбә миңа 11 яшь булганда әнигә инфаркт булды, обширный инфаркт. Миңа 10 яшь вакыт. Мин елый сорый дирем Ходай Тәгаләдән. Әниемә гомер бирсәң иде. Менә Аллаһ Тәгалә мине ишетте. Менә мин шушы үзем шушы яшемдә дә мин әни дип әйтә алу, бу үзе бер бәхеттер инде. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтедер инде. Балаларын тыйнак һәм тәрбияле булырга өйрәтеп үстерә Суфия апа. Кеше бер тимәгез бердә диде. Шу эшләп кешелмәде, эшләдек инде. Шу мин апа белән кеше карга барадыр инде. Әни аның кулы туңгандыр инде. Мин кеше китергәнем юганда инде. Тоже ой улым систавлады, түшәмәре үзем жуадыр мин элек. Onlar kişiye bile tiymek izledi o. Şu bir история var indi. Urmana bindik de cileciğim, malaya vakit. Koyam bastım ben. Neyse, koyan aldım şurada itip koyu sabını da. Her bin valımda ben yapıyorum gittim. Uğran başlattım. Züfer diye malay var indi. Alar kırıklar asaylar ya. Koyan minle bir elde. Şunda bir gavuz etmeydim. Yok neyse, koyan aldım şunda koy deyip. Tıgı malay urmana bindik 3 kilometre indi bir gavuz urman. Şunda tutup aldı. Apayt indi. En suyun tıkladım. Şundan mızıp koydum. Bir tane şurada tutsam seni dedim. Manda bir jibermedim. Ben koyup aldı da aladırıyım. Şunda ormanda kaldırıp, şuradaki mayı tutup, apayttın da neye gittim, uruna koydum, şurayı zıvartıp apayttın, neytemele bulgan, uruna itip koyganın deydi, şu ayıttırıp, neytege çesini var ayrattın şu, onları, doğruca, etide bitindi birge, terbiye bildiler bizge, birisine jılap koyttum yem olayı vakitte. Etiye itti, bu deneye koytma, koyda jılağanı, suda jılap bitirip koyttu. Doğruca, bu terbiye bildiler, yakış terbiye, şeyretme bildiler. Bu ailede 37 yıl bilen abine. Mine bik rahmetlimen. Mine 35 yıl boyu Danya bilen birge yaşayız indi. Biz Danya bilen kavuşuğunda bik üzünçelikli buldu. Bizni abi kavuşturdu deyip de etsem bik de dürüst bulur deyip etesem kile. İkişirme savkozunda klubda konsert buladır. Nedir artistler ki hatırlamıyorum da. Suhya min de bu savkozda işledim, bu adilini de işledim min. Şunda Suhya pamine gördü de hanım deyip tekten, oğlum deyip de mine kurşa kızı bilen Danya'na konsertka atmin almazdım iken. Min yarar dedim de. Yarar dedim de indi kişi bilen o konsert başlanır aldığından kilitledim. Maşinadan sündü de koydum. Uzumda sündüm. Bir kurda gaşık buldum diye etsem kilayındı ben şu muhabbetler deyip oylamaydım ben. Ben abiga narsa aytasım ki biz zor rahmetli sağlıklar, selametlikler uzak yıllar yaşasın iyide deyip tilep kalam. Суфия апаның бүгінгі күндә 7 ынығы, 9 ынықшығы бар. Олар барысы да әбиләре, дәу әни, дәу әтиләре янына қунаққа қойта. Төп негізінің юлына тузан қундырмый. Biz hazır dövaniyimizge uzun ömür tilerim. Şulay bizden bilen birge şatlanıp, bizden yanında bulup, şulay gürlep yaşayıp bizden tilerim. Dövatiyim bilen birge. Hazırki dünyada Allah'a şükür bütün eybirler bulgan, biz Allah yanında gürleşip yaşarga gnesin deyip, şundaydı bir tilegim var. Dövani bik talepşen buldu. O bizden bik yarattı. O benim ikinci eniyim deyip etirge de bula. Çünkü işke öğretti, dualar öğretti. Biz minlerin harfleri öğrengen için min dualar kübrek bileydim. Bağlaşır çıkargan, bağışlar en iyisine. İki bir gece uyuktayıp, öğretgenin üstüne. Kıyaşlı gibi bakıy, mengil nur sibe. Kıyaşlı meredelimin eniyim sina. Kıyaşlı meredelimin eniyim sina. Eniyim sina. Eniyim sina. Суфия апа белән Мөхәммәд Гали абый безне тәрәзәдән кул изәп, юлыгызның җае чыкканда тагын килегез дип озатып калдылар. Дөньялар тыныч, илләр имин булсын. Аллаһы Тәгалә кушса, 100 еллык юбилейда очрашканга кадәр дип саубуллашабыз. Мишабаш авылында үзенең 90 яшьлеген каршы алган тагын бер юбилярыбыз Сәвия Дәүләтшина. Катлаулы тормыш юлы узган 4 ятим баланы үз канаты астына сыендырган олы йөрәкле кеше ул. Хәзер дә үй җылысын саклап, балаларын туган нигезләрендә каршы алып,
гомер итә. Юбилярыбыз Мишәбаш авылының киң күңелле, ана даны орденына лайык булган ак яулыклы әбисе, үзенең 2 баласын ялгыз аякка бастыргач, тагын 4 балага әни булып килгән. Күркәм сабырлыгы, хезмәт сөючәнлеге аны бу бәхетле көннәргә җиткергән дә инде. Авыр хезмәте хакында ул үзе сөйли. Мишәбашына урман кисәрмәгәмен, 11 яшьтәйем. Хәзер кисәбез инде, кисәргә бізге тотып тартырга кул бар, ну көч юк. Кәфия дигән ул 26 яшьләр тирәсе. Шуның белән бергә урман кисәргә менә җагас күтәрә алмый инде. Күтәреп булмый. Ул мәрхүм инде хәзер. Киләдә тибә, киләдә суга. Мен үтерәсең бит инде син, ник мендең димме? Менә шуннан аннан төшеп вагон тиядем. Әби тумышы белән Алан Елга авылыннан, шунда ук Газижан исемле егет белән гаилә корып 2 бала алып кайта. Кызларын ялгызы аякка бастырырга насыйп булган күрәсең. Иң өлкәне Фалиянур Валиева. Безнең әниебез инде ул шундый да тырыш хатын кыз булды инде ул. Алланың биргәненә шөкер, бер шундый игелекле, менә безне шундый итеп карап үстергән әни инде ул безнең. Ул тракторда да эшләде, ул плугар булып та эшләде. Ул дуңгызлар да карады, сыер да сауды, хәтта кыш көне урман кисеп, бура буратып, без сабан туена өйгә дә кердек. Күлмәкләрне дә үзе тегеп киертә ул. Мәнигә инде исәнлек, саулык кына телим. Ул бик тырыш әни булды. Аллаһка шөкер, бик тырыш әни булды. Саулык, сәламәтлек һәм тагын да шушылай иттереп, үз аягында булып, тагын да әле безне сөендереп, озак гомер яшәсә дигән теләктә калабыз. Бу 2 гаилә балалары менә шулай берләшеп, шатлык кайгыны уртак итеп яши белә. Ананың назы, мәхәббәте дә тигез. Әлфия апа бер кайчанда кычкырмады, кул күтәрмәде дип искә ала. Безнең әниебез үлеп китте 67 елда. Әтиебез шуннан соң безгә шушы әниң алып кайтты. Яңа әни. Biz аны бик ышаттык шул вакытта. Ул ничәптер безнең әнигә ошаган иде. Без әнидән 4 бала калдык. 3 абый, кичкенәсе мин 9 яшьтә, 69 елның январның 12 көнне килде ул. Мин аны числосында хәтерлим. Каникул битеп киләдер, 1нче класста укыйдыр ул вакытта. Шуннан biz аңа бик тиз ияләндек, бик яраттык. Хәзер дә бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Җаебыз булганда кайтабыз, дөрес инде хәзер картайыштык. Читтәге абыебыз инде Читтә Краснодар краенда шәһәрдә яши. Нидә Армавир дигән шәһәрдә яши. Иң олысы ул да елга бер кайтып шушында әнинең хәлен белергә тырыша, Аллаһка шөкер. Казандагы абыйларым икесе дә Казанда инде калганнары, алары да Аллаһка шөкер кайталганда кайталар. Аларның да хәзер яшьләре бара инде. Менә үзем дә Алла бирсә 60 яшьне тутырам инде. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Бүгенге көндә тормышыбыз Аллаһка шөкер. Без ирем белән 3 бала карап үстердек. Балаларыбыз да Аллаһка шөкер күрше авылда торалар. Әни балаларны карарга бик булышты, бик ярдәм итте. Ул вакытта мин биемнәр белән тормадым. Әнкәйләр аерым торадыр, без Яблаштауда аерым тордык. Ирем минем булай да Мишәбаш кешесе булса да без Яблаштауга торырга төштек. Ул вакытта колхоз ибирә торган иде. Шунда төштек. Шуннан инде әни бик карады балаларны. Кайда барасы булса да, нишисе булса да, балаларны һәр вакыт әнигә менеп куядыр. Хәзер дә шаккатам. Апайныкылар килер иде, безнекеләр килер иде. Ул аларны ни хәлләр караган, ни хәлләр үстергәндер белмим. Аны белмим, хәзер генә беләм. Мин инде әнинең шушы тырышлыклары, шуның мәхәббәтләре ярдәм биргәндер. Мин үземдәген детсадта эшләдем 25 ел. Шул вакытта да әнине уйлыйдырым. Әни безне ничек шул хәтле ярата алды микән? Мин дә кеше балаларын яратырга тиеш бит дип,
балаларны шулай итеп ихтирам итеп яратып карадым эшләгән вакытта. Балалары хәзер төрле якка таралышкан, шулай да бик киш кайтып әниләренең хәлен беләләр. Бу авылда кияүгә чыгып калган Зинфира исемле оныгы хәзер аның төп терәге. Ни генә булса да ул һәрвакыт янәшә. Аның тормыш кагыйдәсе хәзерге көндә дә миңа яшәргә ярдәм итә. Ул безне күңел җылысын биреп, йөрәк җылысын биреп тәрбияләде һәммәбезне дәген. Аның менә һәрбер эшләгән эше, һәрбер әйткән сүзе гамәле белән туры килеп бара. Ул инде хезмәт кешесе, гомер буе ул эшләгән. Әле ул бик олыгайганча хәтлек эшләде. Һәрбер эшен ул җиренә җиткерә торган, алдына куйган һәрбер максатын тормышка ашырып бетерә торган кеше. Әбинең менә бу сыйфатлары безнең өчен бик зур үрнәк. Әби зур ихтияр көченә ия шәхес, матур күңелле кеше ул. Һәм мин әбигә чын күңелдән саулык, сәламәтлек телим. Иң беренче чиратта әбигә инде иң кирәге бер ул саулык, сәламәтлек. Әби исән сау булса, авыртмаса, ул безнең өчен барыбыз өчен дә бик зур бәхет. Без аның янына инде бик еш киергә тырышабыз. Аның һәрбер менә ул авыртса да, ул борчылса да, без аны йөрәгебез аша үткәрәбез. Чөнки әби ул һаман да кирәк һәм иң кадерле кеше безгә. Эш оныгы 26 онык чыгының берсе Алмаз Шакиров гаҗәеп моң иясе. Әби аны һәр вакыт тәрәзә төбендә көтеп каршы ала. Карылыганы кара була, бөрлегәне кызыл була, ярыларыңны ятылар алса, йөрәккә яра була, ярыларыңны ятылар алса, йөрәккә яра була. 90 яшьлек юбилейның иң күңелле мизгеле җитәкчеләрнең котлавы. Илебез президентының тәбрикләвен район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов җиткерде. Зур рәхмәтле сезгә, Иман. Авыр тормыш юлы үткәнегез, сугыш елларына эләккән бала чагыгыз, Иман. Зур хезмәтләр куйгансыз бит инде ул елларда. Менә бүгенге матур көнебез, ул сезнең зур хезмәтләрнең нәтиҗәсе. Сәвия әби тыл һәм хезмәт ветераны. 1941-45 елларда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 40, 50, 55, 60, 70, 75 еллыгы юбилей медальләре, ана даны ордены иясе. Оныгы Зинфира аны үзләренә яшәргә алып китәргә әзер, тик әби каршы килә. Булдыра алганда үзем гомер итәм ди. Без аңа бәхетле картлык телибез. Бу атна менә шундый яңалыклары белән үтеп бара. Киләсе атнаның яхшы хәбәрләргә бай булуын теләп, бүгенгә сезнең белән саубулашабыз. Өйдә утыр, үз изоляция режимы таләпләренә бердәм буйсыныйк. Үзебезне һәм якыннарыбызны кайгыртыйк, игътибарлы булыйк. Исәнлектә күрешик.